Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле дин кардашларым. Аллаһның рәхмәте белән яз көннәре үтеп китә. Җир эшләре бетеп бара. Аллаһның рәхмәте белән орлыклар салдык һәм нәтиҗә көтәбез, әмма ләкин, әлбәттә, нәтиҗә булсын өчен әле эшләребез күп. Һәм әгәр Аллаһның рәхмәте булмаса, без күпме тырышсак та, нәтиҗә булмаячак. Һәм хәтта хәзер без күрәбез, Яңгырлар юк. Ә яңгыр булмаса, мөхтәрәм газиз кардашларым, уңыш та булмаячак. Шуңа күрә без, әлбәттә, Аллаһның сүзенә, Коръән Кәримгә кайтабыз һәм Әгъраф сүрәсенең 96 нчы аятны укыйбыз. Әгъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Вәләү әннә әһләл кура аману ваттаку лафатахна алейһим баракати минәс самаи вәл ард. Әгәр дә адәм баласы гөнаһлардан тыелса, Аллаһның газабыннан курыкса, Аллаһның мәгъфиратына өметләнсә һәм Аллаһка шөкер итсә, ягъни таквалы булса, Аның өчен күктән дә, җирдән дә Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирәчәк. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардашларым, иң беренче әйдәгез әле үз-үзебезгә карыйк. Үз гамәлләребезгә игътибар итик, ни хәтле без таквалы. Ни хәтле без Аллаһка якын Ни хәтле без Аллаһның мәгъфиратына, Аның рәхмәтенә өметләнәбез, ни хәтле без изгелек кылабыз. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ошбу җомга көннәрдә бөтен Түбән Кама районында, мөхтәсибәтендә һәр авылда Җомга намазында һәм җомга намазыннан соң яңгыр догасы кылыначак. Ягъни Аллаһтан шифалы, файдалы яңгырлар сорыйбыз. Шуңа күрә сезне дә, сезне дә шулай ук өндим, әйдәгез әле ошбу изгелектә катнашыйк. Хәтта кайбер авылларда кырга чыгып, бөтен мәхәллә үз имамы белән салатул истиска дигән намазны укыячак. Салатул истиска ул яңгыр таләп итү, сорау намазы. Шуңа күрә, әйе, андый да гореф-гадәтебез бар, андый да чара динебездә каралган, Әмма ләкин иң беренче, мөхтәрәм газиз кардашларым, ошбу чараның иң төп мәгънәсе ул тәүбә итү, Аллаһ каршында мескен хәллә булып, гафу үтенеп, Аллаһтан сорап һәм инде аның нигъмәтен, бәрәкәтен сорарга, ягъни яңгыр сорарга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны кичерсен, Аллаһ Тәгалә киләчәктә күбрәк изгелектә булырга, игътибарлы булырга, әлбәттә, иң беренче үз-үзебезгә һәм, әлбәттә, үз гаиләләребезгә, туганнарыбызга, шулай ук изгелектә булып, намазлар укып, уразалар тотып, Аллаһка якын булырга һәм шуның белән Аллаһның рәхмәтенә ирешергә насыйп итсен һәм безгә шифалы, файдалы яңгырлар бирсен. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.